Исәнмесез, сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда мен Лейсен Ханова эшлим. Атнаның беренче эш көне алып килгән хәбәрләргә кыскача күзәтү тыңлагыз. БСИ юлын төзекләндерәчәкләр тик кайчан ремонт өчен тиешле сумманың бар тик ширеге генә бүленә. Яшьләргә эш урыннары җитми, Чаллыда предприятиеләр укучыларны арзанлы эш көче буларак кабул итә. Сабантуйга Бавылдан килдек. Специально килдек карарга. Чаллы Сабантуена күрше шәһәр районнардан гына түгел, чит төбәкләрдән дә килделәр. Бәйрәмнең иң матур мизгелләре безнең сюжетта. Сабантуй мәйданнан ипподромга күчте, бирдә ат чабышлары. Без һәр елны шул скачка карарга киләбез. Безнең бөтен йөрдек шунда. Ипподромда атлар гына түгел, ишәкләр дә узышты. Көрәшләр бар, яңалыклар бик күп. Яшьләр арасында үзенә бер аерым көрәш, ветераннар арасында бер аерым көрәш. Сабантуй көрәшсез булмый, Чаллының абсолют батыры кем ул? Сабантуй искиткеч, мен бит инде ел сайын үзебезнең Чаллыда чыгыш ясыйм, бик сөенеп. Артистлар рәхәтләнеп җырлады, халык ял итте. Күңел һәм Чаллы ТВ оештырган кичке Сабантуеннан безнең репортаж. БСИ мәйданында юллар кайчан яхшырыр. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Татпроф оешмасы белгечләре әлеге проблеманы чираттагы мәртәбә күтәреп чыкты. Наил Мәхдиев әйтүенчә, андагы юлларны тәртипкә китерү өчен 200 миллион сумга якын акча кирәк. Гомумән, сәнәгать зонасында капиталь ремонт беренче тапкыр узган ел гына үткәрелә башлады. Моның өчен федераль һәм республика бюджетларыннан 825 миллион сум акча бүленде. Хәзер юлчылар моторная, металлургическая, трубный һәм производственный проезд урамнарында эшли. Әмма БСИ юлларын төзекләндерүгә 50 миллион сум гына акча каралган. Аны Чаллы юллары ремонты өчен бирелгән 1 миллиард сумнан бүлеп биргән ниятлиләр. Один из вопросов – это дороги, асфальтирование предприятием на БСИ. Мы свою лепту, я считаю, внесли на уровне руководства республики, на уровне президента мы эти вопросы поднимали, на уровне премьер-министра. И нам обещали помочь, сказали, что совместно с городом мы будем решать эти вопросы. БСИ дошли мы, по-моему, до учебного центра, значит, ГАИ, да? Да. Да, по этому задаче в этом году пока рассчитываем на сумму 50 миллионов рублей. Посмотрим, какие финансовые ресурсы будут в этом году еще. Чаллыда 6 меңнән артык укучы җәйге каникуллары вакытында акча эшләргә тели. Әмма эш урыннары санаулы. Аларны эшкә урнаштыру өчен республика һәм шәһәр бюджетыннан 6 миллион сум акча каралган. Студентлар да каникул вакытында ук эшкә урнашып, тәҗрибә тупламакчы. Бүгенгә 600 хезмәт урынына ия инде. Тик күпләре башка төбәкләрдә эшләүне кулай күрә. Белгечләр әйтүенчә, Чаллыда оешма предприятиеләр еш кына яшьләрне арзан эш көче буларак кабул итә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Укучыларның эш көне иртәнге 9-да башлана, 2 сәгать дәвам итә. Бүген яңгыр, шуңа яшүсмерләр сыйныф бүлмәләрендә эшли. Алар инде матур көндә тышта эшлиләр, шу бутыйлар, чәчәкләргә су сибәләр, клумбалар ясыйлар, агачлар астында үскән агачларны инде алалар. Яңгырлы көннәрдә инде мәктәптә эшлибез. Алар кабинетларына порядокка китерәләр. Чаллыда җәен 6 меңнән артык бала эшләргә тели, аларның 2 меңнән артыгы максатларына ирешкән. Әмма бүленгән акча аларның 3тән 1-нә генә хезмәт хакы түләргә җитә. Шуңа да аларны эшкә урнаштыру җиңел түгел. На сегодняшний день трудоустройство. Бүген укучыларның 28% эшкә урнаштырылган. Мен оешма җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәм. Мәктәп балаларын җәйгегә эшкә урнаштырырга ярдәм итсеннәр иде. Эшкә мәшгульлек үзәге аша урнашкан 700 баланың хезмәт хакы 7000 тирәсе булачак. Калган укучылар 3000 сумга якын акча алачак. Хорошая погода мы. Һава торышы яхшы булса, мәктәп яны участокларында эшлибез. Яңгыр булса, бүлмәләрне имтиханга әзерлибез. Ну, мне деревня. Минем кайтырга авылым да юк, өйдә утырасым килми, шуңа эшләргә булдым. Приходим, работаем тут. Без бирегә килеп 2 сәгать эшлибез, аннары өйдә утырасы килми, бергә ял итәбез.
Җәйне студентлар да эшләп уздырырга тели. Быел 2000 студент төрле эшләргә җәлеп ителә. Различные направления. Без аларны төзүче отрядларга, юл төзүче оешмаларга урнаштырабыз. Июльдә студентлар балык эшкәртергә китә. Анда 100 меңләп хезмәт хакы түлиләр. Краснодар өлкәсенә Кырымга айдаманнар кирәк, поездда эшләүчеләр кирәк. Студентларның 30% гына Татарстанда эшләргә риза, калганнары башка төбәкләргә, чит илләргә барырга тели. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Рамазан айының беренче көне кичә кояш баю белән хиҗри буенча Рамазан айына кирдек. Мәчетләрдә тәравих намазлары укылды. Елдагыча ураза тотучы мөселман кардәшләрне сәхәр ашау һәм ифтар вакытлары белән таныштырып барыбыз. Иртәгә Рамазан айының икенче көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 48 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 11 минутта. Бүген ифтар вакыты 20 сәгать 9 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Сабантуйга Бавылдан килдек. Специально килдек карарга. Чалы Сабан туена күрше шәһәр районнардан гына түгел, чит төбәкләрдән дә килделәр. Бәйрәмнең иң матур мизгелләре безнең сюжетта. Сабан туе мәйданнан ипподромга күчте, бирдә ат чабышлары. Без һәр елны шул скачканы карарга киләбез иде. Безнең бөтен ебелек шунда. Ипподромда атлар гына түгел, ишәкләр дә узышты. Көрәшләр бар, яңалыклар бик күп. Яшьләр арасында үзенә бер аерым көрәш, ветераннар арасында бер аерым көрәш. Сабан туе көрәшсез булмый. Чалының абсолют батыры кем ул? Сабанта искиткеч Мемединне ел сайын үзебезнең Чаллыда чыгыш ясыйм, бик сөенеп. Артистлар рәхәтләнеп җырлады, халык ял итте. Күңел һәм Чаллы ТВ оештырган кичке Сабан туеннан безнең репортаж. Сохраняя добрые традиции и соблюдая требования продукции халяль, Челны Фуд ценит доверие своих покупателей, контролируя весь процесс производства от поставок до свежей нарезки на вашем столе. Челны Фуд. Мы преданы тем, кто нам доверяет. В жилом комплексе «Крылатый» дома сданы. И до 140 тысяч на новоселье. Звоните 78 24 32. Скидки каждый день в Эссон. Только 6 июня скидка 20% на йогурты. 7 июня скидка 20% на вареные колбасы. 8 июня скидка 20% на соки, воды и лимонад. Не пропустите! Количество товара ограничено. Эссон. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз, без дәвам итәбез. Чаллыда елдагыча Сабан туе гөрләп узды. Бәйрәмгә исәпләүләр буенча 100 меңгә якын шәһәрдәш һәм башка район шәһәрләрдән кунаклар килгән. Гадәттәгечә Сабан туеның төпелеше яр буе мәйданында булды. Халыкны кисезләнеп торган һава торышы да куркытмады. Бәйрәм көн буе дәвам итте. Традиция буенча дәрәҗәле кунакларны мәйданга төшә торган юлда ук каршы алдылар. Быел Чаллы Сабан туен күрергә авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов һәм икътисад министры Артем Здунов килде. Автокала күп милләтле халкы белән танылган шәһәр. Милли җәмгыять вәкилләре аларны сый-хөрмәт, җыр-моң белән каршы алды. Шәһәр башлыгы хәтта биеп җибәрде. Сабан туй татар-башкорт бәйрәме генә түгел, ул башка халыкларның да яраткан бәйрәменә әйләнде. Как отношусь, все 77 еллык гомеремдә бу бәйрәмгә уңай карыйм. Әле тагын 77 ел Сабан туй карар идем. Марат Әхмәтов мунчасы беркесен бәйләү буенча осталык дәресе күрсәтсә, янәшәдә генә балчыктан әвәләү буенча остахана эшли. Илһам Дияров бу һөнәргә 12 ел гомерен багышлаган. Күңелем кушканга эшлим ди һөнәрче. Балчык белән бер 12 ел уже эшлибез, безнең семья мастерская, семья белән эшлибез, хатын белән. Мастер-класслар үткәрәбез, заказлар. Үзебез менә ярмаркаларда, сабантуйларда сату итәбез инде менә шулай. Бу вакытка мәйданга тантана карарга килүче шәһәрдәшләр һәм кунаклар җыелды. Быел Татарстанда милли бәйрәмне Чаллы Сабан туе йомгаклый. Шуңа күрә тамаша карарга күрше район һәм якын тирә өлкәләрдән дә килгәннәр. Сабантуйга Бавылдан килдек. Специально килдек карарга. Внучкабыз выступать итә. Сабан туе. Мәйданда. Кичә булды Сабан туебыз. Гармунчылар гармун телләре бар. Барамадык. Ир-егетләре көрәшкә. Монда килдек. Без бирегә бүген бөтен гаилә белән килдек, чөнки балаларның бәләкәйдән үк үзенең тамырларын, үзенең телләрен белеп үссеннәр, белеп күреп үссеннәр. Спасибо, уважаемый. Язлар сайын менә шулай, кошлар кебек. Айтам дуслар туган ягыма.
Сәхнәдә Тукай образы гәүдәләнде. Театраләштерелгән тамаша бөек шагыйрьнең 130 еллыгына багышланды. Ул мәхәббәтнең 5 мизгеле дип аталды. Артистлар Тукайның сөйгәне Зәйтүнәгә багышлап мәхәббәт турында сөйләде, җырлады, биеде. Тукай әкияте геройлары җырларын яшь шәһәрдәшләр башкарды. Быел Сабантуй бәйрәме Россиянең 57 өлкәсендә һәм 27 якын һәм ерак чит илләрдә узачак. Марат Әхмәтов халыкка Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлавын ирештерде. Сабантуйның күп милләтле Рәсәй мәдәнияте язмаларына ныклап кирип китүе сөендерә. Ул безнең бердәм рухи байлык, чын күңелдән иминлек һәм уңышлар телим. Ел саен Сабантуйна хезмәт батырларын тәбриклиләр. Күп еллык намуслы хезмәтләре өчен быел да мәдәният эшлеклеләре, энергетиклар һәм муниципаль хезмәткәрләр бүләкләнде. Алар бергәләп Габдулла Тукайның гимнга әверелгән туган тел җырын башкардылар. Сабантуйның иң күңелле өлеше әлбәттә инде халык уеннары. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Сабантуйларын ат чабышларынан башка күз алдына китереп булмый. Гадәттәгечә узышлар ипподромда үтте. Анда 100дән артык җайда катнашты. Алар арасында Удмуртия, Башкортстан һәм Оренбургтан килүчеләр. Ат чабышлары турында тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Ипподромда ат чабышлары берничә дисциплина буенча үтте. Беренче тапкыр конкурс буенча ярышлар оештырылды. 19 яшьлек Алина Хайретдинова икенче разрядлы спортчы. Тиганың принципына җиңү өчен бераз гына әзерлек җитмәде. Вообще, я занимаюсь конкурсом очень долго. Конкурс белән инде күптәннән шөгыльләнәм. Тик соңгы арада башка өлкәдә үземне сынап карыйм. Шуңа конкурска әзерлек җитмәде. Бу узышлар вакытында да сизелде. Ат чабышларын яратучыларны тузан да, һава торышы көйсезлеге дә куркытмаган. Узышларны карарга хәлләре белән килгәннәр. Без һәр елда шул скачканы карарга киләбез. Безнең бөтен ямдык шунда, бөтен моторлык шунда. Менә кайсы һәрбер сәтен переживать ятабыз. Менә шуны карап отырабыз. Нык күңелле. Мин бүген Сабантуйга үземнең урыс оныгымны алып килдем. Әзрәк общаться итсен, күрсен атларны дип, бик матур күңелле күренеш, яңгыр булса да курыкмадык, җилдән дә курыкмадык. Киләсе елга да шундый матур Сабантуйлары узсын. Шәһәр мэры Президент Тулпар ат спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 19 яшьлек Руслан Мәҗидов ялады. Җиңәргә тактика ярдәм итте ди егет үзе. Миңа тренер бирде бу атны тренингка. И bir yıl boyu men bu at bilan intikdim o'zim, nitdim, ухаживать etdim bütün öybirni. И менә bu yılны на Кубок мэра Сабантуйда мен җиңдем, беренче урын алдым. Ат чабышлары милли бәйрәмебезнең аерылгысыз өлеше. Шәһәр прокуроры да узышларны карарга ярата. Бигрәк тә тискәре һәм акрын йөрүчеләр ярышын. Как и у многих жителей города, одна из любимых частей – гонка на осликах. Они были, нет? Вот, будем болеть за любимого ослика, да? 500 метр араны ишәкләр чагыштырмача тиз үтте. Аларның артыннан әйдәкләргә туры килсә дә, тамашачыларга узышлар ошый. Ә инде яшь спортчыларга беренче тапкыр бүләкләрде тараттылар. Алар стель теннисына ия булды. Сабантуй булган җирдә көрәш тә була. Ул батырларның авырлыкларына карап 4 өлчәү категориясендә узды. Шулай да ярым финал һәм финал өлешләрендә көрәшчеләр арасында аерма аз да түгел, күп тә түгел, нәкъ 30 килограмм һәм 24 яшь иде. Милли ярышның иң дулкынландыргыч мизгелләрен киләсе сюжетта тәкъдим итәбез. Быел милли көрәштә катнашырга көчле спортчылар җыелган, алар арасында Россия чемпионнары, халыкара ярышларда җиңүчеләр бар. Есть достойные. Лайыклылар бар, көрәш гадел булыр дип уйлыйм. Абсолют батыр булырга берничә кандидат бар, көрәш кызыклы булырга охшаган. Ярым финал өлешендә узган ел батыры Илдар Хәмитов һәм Вадим Уляшев арасындагы көрәш чын мәгънәсендә кызу булды. Алар арасында аерма 30 килограмм. Беренче 5 минут дәвамында ике көрәшче дә алга китә алмады. Аларга җанатарлар көч биреп торды. Татарстанда иң зур мотор Сабантуйларның берсе Чаллыда үтә. Көрәшчеләр бар, яңалыклар бик күп. Яшьләр арасында үзенә бер аерым көрәш, ветераннар арасында бер аерым көрәш. Менә хәзер абсолютта бик матур күреп торасыз, ишетеп торасыз, шәп көрәш бара. Мин уйлыйм, Илдар
Хамитовның бүтін мөмкинчекләре бар. Ул калыр дип уйлыйм. Кыска тәнәфестән соң көрәшкә һава торышында үзгәрешләр кертте. Яшен яңгыр аркасында келәмдә көрәшү кыенлашты, шуңа күрә спортчылар чиремгә күчте. Ярышның 3нче өлешендә Илдар Хамитов 1 очко белән җиңүгә иреште. Финалда Илдар Хамитов ветераннар арасында иң көчле саналган Мөхәррәм Бимөхәммәтов белән ярышты. Аларның яшь айырмалары 24 ел. Шулай да спорт яшьлек ягында 2016 елның абсолют батыры исемен 2нче ел рәттән Илдар Хамитов яулады. Самый авырлык булды беренче 130 килограммлы. Ул әйбәт көрәшче, данлыклы көрәшче, көчле көрәшче. Миннән 30 килограммга күбрәк. Икенчесе дә Мөхәррәм абый, ул опытный да. Көчле дә инде. Илдар Хамитовка 120 килограммлы бәрән һәм Лада Гранта машинасын бүләк иттеләр. Гүзәл Шигапова, Константин Величко, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллы Сабан туенда кич белән эстафетаны безнең телерадиокомпания алды. Кичке концертны Чаллы телевидениесе һәм Күңел радиосы оештырды. Авыл һәм районнарда Сабан туйлары булуга да карамастан, танылган артистлар арасында нәкъ менә мәйданда чыгыш ясарга теләүчеләр күп иде. Сегодня самый лучший и самый светлый летний праздник Сабантуй. Чаллы ТВ һәм Күңел хезмәткәрләре бер генә кичке эшләрен алыштырды. Алар бүген кичке Сабан туен алып баручылар ролендә. Кичке сәгать 8-дән мәйданда күңелле концерт программасы гөрләде. Сез безнең икебезнең дә күлмәкләренә игътибар итегез әле. Яшел. Хәзер Күңел радиосының логотипына карагыз. Анда да яшел төс. Күрдегезме, без ничек бәйрәмгә әзерләндек. Күңел радиосы хезмәткәрләрен аны инде Күңел радиосы дулкыннары аша гына түгел. Аны инде шараларда, һәрбер шараларда шәһәребездә генә түгел, башка төбәкләрдә үткәрелгән шараларда да күрергә мөмкин. Күңел радиосы бик актив, Күңел радиосы бик позитив, Күңел радиосы һәр вакыт сезнең белән. Быел менә бу матур Сабантуй бәйрәме Күңел радиосы һәм Чаллы ТВ телевидениесе оештырды. Бик күп артистлар чакырылды Чаллыдан да, Казаннан да. Руслан Кираметдинов, Эльмира Нагыймова, Лилия Гыйматдинова, Резда Шрафиева, Рави Галиев, үзебезнең Болгар ансамбле һәм башка бик күп танылган артистлар кичке Сабан туе бизәге булды. Халык рәхәтләнеп күңел ачты, аларга кушылып җырлады һәм биеде. Яше карты бергәләп ял итте. Biz Yelabog rayonuna keldik. Gazeli avlundan. Uzaqdan keldik. Spesialni shu Saban to'yini qarab keldik. Aybay bek shab o'sha bizga. Bek shab jırlılar. Oyrat Safin gana bulmadı, yaratgan jırlauşum. Konsertda qararga belgilab tashibdik. Başqalarni ko'rmay yashim hazır. Birga shoqlagan so'z jonima. Артистларның күбесе Чаллы Сабан туена кадәр бик күп район шәһәрләрдә булырга өлгергән. Тик шулай да аларның күбесе өчен нәкъ менә Чаллыда чыгыш ясау мөһим. Күбесе безнең телерадиокомпаниянең Күңел радиосының күптәнге дуслары. Нәгел менә шу мәйданда җырлыйсы килә иде. Безгә менә Чаллы телевизиясе, Күңел радиосы шалтыраткач егетләр киләсезме? Без менә әлбәттә ашкынып, талпынып, әйе дип әйттек, киләбез дидек. Сабан туйларда катнашып килдем инде, Яшел үзәндә булдым, Мингәрдә булдым, һәм инде бүген инде мин Чаллы Сабан туена килдем. Бик шатмын шушында чыгыш ясауыма. Барыбызны да бәйрәмнәр белән котлыйсым килә. Чаллыга килү түгел, Чаллыга кайту, мин бит кайтам, килмим. Сабан туй искиткеч, мин бит инде ел сайын үзебезнең Чаллыда чыгыш ясыйм, бик сөенеп. Сәхнәдә җырчылар бер-берсен алыштырды. Мәйданда халык артканнан артты. Кичке сәгать 10-да күк йөзен фейерверк утлары балкытты. Быел салют күпләр өчен чын мәгънәсендә сюрприз булды. Илләребезгә иминлек, һәркемгә бәрәкәтле тормыш теләп, киләсе Сабан туйларында очрашканчыга кадәр дип саубулаштык. Менә шундый күтәренке рухта мин сезнең белән саубулашам. Эш атнагыз җайлы һәм нәтиҗәле үтсен. Исән-имин булыгыз.